Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татарстан аграрийлары шешүгә төште. Бу шугалы трактор шәргә кирде. Да гектарын да күбрәк шәп була. Үзеңә дә шәргә уңайлы, кондиционер шәп тора, бөтен әйберләрдә бар. Язучы һәм драматург Равил Сабыр юбилейын бәйрәм итә. Минем 12 спектакль чыкты, минем пьеса буенча язылган. 2 китабым чыкты, тагын 3 китап чыгуын көтүп ята, Алла берсе алар да чыгар дип уйлыйм. Районда татар малайы, татар кызы бәйгесе узды. Төп максаты милли телебездә сөйләшә торган һәм милләтебезнең горурлыгы булырдай шәхесләрне бәләкәйдән үстерү. Шуңа күрә әлеге бәйгегә ел саен тәрбиячеләргә түгел, әти-әниләр дә бик теләп әзерләнә. Татарстанның аграрийлары язгы кыр эшләренә кереште. Басуларда уҗымнар һәм күп еллык үләннәр биләгән мәйданнарга минераль ашлама кертәләр. Бу хакта Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Республикада 527 мең гектардан артык мәйданда уҗымнарны, 350 мең гектарда күп еллык үләннәрне тукландыру бурычы тора. Планлаштырылган эшнең 16% башкарылган да инде. Аксубай, Чүпрәле һәм Яңа Шишмә районнарында инде язгы чәчүгә керешкәннәр. Татарстан Республикасы гидрометео хезмәте мәгълүматлары буенча ноябрьдән мартка кадәр 276 мм күләмендә явым-төшем күзәтелгән. Бу норманың 170% дигән сүз. Уңай һава температурасы кырларда карның тиз эреп бетүенә һәм үсемлекләрдә вегетация башлануына китерде. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, хуҗалыкларның барысы да чәчүгә әзер. Беренче тракторны басуга бу җомга көнне чыгарга планлаштыралар. Әмма күрше Азнакай районында исә бу мөһим эшкә бүген үк керешкәннәр. Республикабызның Көньяк-Көнчыгыш регионында шул исәптән Әлмәттә дә иң ире авыл хуҗалык предприятиеләренең берсе булып Союз Агро җәмгыяте санала. Ул бездән тыш Азнакай, Лениногорск районнары басуларын, шуңа өстәп күрше Самара өлкәсе кырларында эшкәртә. Соңгылары Лениногорск региональ җитештерү комплексы коллективы җилкәсендә. Ондагы техниканың әзерлеген безнең иҗат төркемендә күреп кайткан иде. Сүз Рәдифә Нугманова. Огнетушитель, аптечка, аварийный знак. Республикабызның Көньяк-Көнчыгыш регионында басулар соңрак өлгерсә дә чәчүгә чыгарга инде санаулы көннәр генә калып бара. Бу мөһим сезонда эшләрне вакытында башкарып чыгар өчен әзерлекне дә вакытында башкарырга гадәтләнгәннәр биредә. Союз Агро холдингы алдагы сезонның авыр килүенә, җыелган уңышның аз ашлык сату бәясенең түбән булуына карамастан, заманча техниканы ремонтларга да, машина, трактор паркын яңартырга да чарасын таба алган. В прошлом году мы реконструктировали ремонтный бокс. Узган елда ремонт боксын яңарта алдык. Шунда 68 берәмлек агрегат һәм тракторны 1 апрельгә төзәтеп әзерләп чыктык. Шулай итеп, апрельгә кергәнче үк безнең әзерлек 100% тәшкил итте. Это агрегаты и трактора. Трактора мы все отремонтировали к 1 апреля. У нас 100% готовность все. Рөстәм Әхмәтов биредә тракторчы машинист булып эшли. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә гомуми хезмәт стажы ярыйсы ук саллы булса да, тракторга утыруына әле 3 кенә ел. Шулай да эшкә сәләтле авыл угайына яңа һөнәр үзләштерү авыр булмаган. Аларны чагыштырып та булмый инде. МТЗ белән бу Нихол тракторын чагыштырып булмый. Бу шугалы трактор эшләргә кирде. Да гектарын да күбрәк шәп була. Үзеңә дә эшләргә уңайлы, кондиционер шәп тора, бөтен әйберләрдә бар. Фәрит ага Вәлиев исә йөк машинасы йөртүчесе. 33 еллык хезмәт юлын улы да дәвам итә. Икесе дә бер хуҗалыкта бергәләп эшлиләр. Мен менә язгы көзгә чәчүдә инде агрегатларны, селкаларны, удобрение белән, семена белән заправить итәмен. Ну, ел айнасына төрле эштән снабжение да. Нинди эш кушалар инде. Хуҗалыктагы эшчеләр саны 53, барысы да үз эшләренең осталары, куелган бурычларын төгәл үтәүчеләр ди, алар турында җитәкчеләр. Шулай булгач, техниканы кабул итүдә тиз булды. Шартлар тудырылгач, акчасы булдырылгач, бу үтәлмәстәй бурыч түгел. Язгы сезонда алар 10 меңгә якын мәйданда иген игәргә җыена. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кар астыннан чыккан чүпләрне җыештыру, карларны тарату язгы иң мөһим эшләрдән санала. Азнакай районында да кайбер оешма предприятие хезмәткәрләре әйләнә-тирәне кардан арындыру һәм урамнарны җыештыру өчен беренче өмәләргә чыкты.
Кулларына көрәк тұрма алып, уйышма предприятие коллективлары үзләренә билгеләнгән участокларны кышкы шүпшардан, корган агачлардан арындырды, үзләре эшләгән биналарның тирә-ягын һәм билгеләнгән участокларны җыештырдылар. Санитар чистарту 2 айлыгы 1 апрельдән 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Язгы мәләрдә һәр кеше үзеннән өлеш кертә ала. Бұл инде субботниклар біздің зиратларыбызда да болашақ. Шуңа күрә инде хөрмәтле азнакайлар, менә шундый ишегалларын җыештырганда, зиратларны җыештырганда, субботниклар җыештырганда читтә калмасагыз, бергә булсак, матур иттереп шәһәребезне бәйрәмнәргә әзерләп куябыз. Язучы, драматург Равил Сабырны белүче һәм хөрмәт итүче татарстанлылар бер кичкә Әлмәткә җыелды. Каләмдәшләре, дуслары публицистны ярты гасырлык юбилее белән тәбрик итте һәм бәйрәмнәрнең әсәре нигезендә куелган Фәхрине үтереп ташладылар киноспектаклен карады. Мәдәни кичәдә без дә булып кайттык. Театрыбызның хөрмәтле, кадерле кунаклары. Равил Сабыр республикабызның укырга яратучы халкына 30 елдан артык таныш. Берәүләр аны үз вакытында Татарстан яшьләре газетасында бастырган мәкаләләре, икенчеләре Идел журналында бастырган хикәяләре буенча хәтерли. Равил Сабырны мен күптән беләм. Әле ул малайчак дишәңдә ярыйдыр. Чөнки ул университетта укып йөри иде. Университетта иртә кергән бит, 16 яшьтәнме, 15 яшьтәнме. Мин Идел журналында эшләгән вакытта аның беренче хикәясен бастырдым журналда. Сәпит дип атала иде. Ул булай гади генә хикәясе, ләкин ул хикәягә барса шаккаттылар инде. Менә шушы хикәя белән ул танылды. Равил Сабыр дигән язучы пәйда булды. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла күз алдында үскән каләмдәшенең уңышларына сөенә. Сабырның илегә җитүенә ышанып бетеп булмый. Шул ук вакытта аның иң эшли торган вакыты, ди ул. Ул драматургиядә дан казанган кеше. Ул драматург буларак Язучылар берлегенә керде. Драматург буларак премиялар алды. Хусән Туфан Миңнуллин исемендәге премияне. Аннан соң менә шушы төрле конкурсларда, татар пьеса конкурсларында җиңеп чыкты. Аның уңышлары бер караганда шактый. Һәрбер язучы күңелендә йөргән темалар турында яза. Язмасаң тынычлык бирми ди каләм столары. Шуңадырмы юбилярның 35 елга якын иҗат юлының күп өлеше журналист хезмәте белән дә бәйле. Әдәбият инде ул күңел өчен язылган әйберләр иде. Шуңа да карамастан бары тик дәүләт театрларында гына да минем 12 спектакль чыкты, минем пьеса буенча язылган. 2 китабым чыкты, тагын 3 китап чыгуын көтеп ята, Алла бирсә, алар да чыгар дип уйлыйм. Анда проза, аннан соң шул документаль әйберләр дип әйтик инде, публицистика һәм драма әсәрләре җыентыгы. Өстәл 4 кешегә әзерләнгән. Әйе, заказда 4 кеше була дигән. Димәк, тагын 3 кеше килгән. Ашыкмагыз. Фәхрине үтереп ташладылар романын исә юбиляр үткән гомергә анализ, бәя бирү дип саный. Мин бу әсәрдә без менә бүгенге көндә 50 яшькә җиткән кешеләр яшь вакытта без нәрсә турында хыяллана идек. Без нинди космик, гигант планнар белән яшәгән шундый бик максималист кешеләр идек яшь вакытта. Ләкин аларның бөтенесе дә һәр вакыттагыча инде һәр бугында шулайдыр инде ул тормышка ашып бетмәде. Һәм мин бу әсәрдә ни өчен biz бүген менә шундый нәтиҗәләргә килдек дигән сорауга җаваплар эзләргә тырыштым. Роман буенча беренче татарча киноспектакльне Әлмәт Татар дәүләт театры коллективы сәхнәгә чыгарды. Режиссеры Александр Долматов. Март аенда булган премьераны караучыларның күпчелеге аны яратып кабул итте. Әле генә табадан төшкән сәхнә әсәрен авторның юбилей кичәсенә килгән тамашачыларга да күрсәттеләр. Бу спектакльгә бүген беренче тапкыр килүем. Гомумән яңа формат, шунысы бик кызык. Менә беренче өлеше бетте әйме. Бик ошый.
шундай тетрәнергеч урыннар да бар. Мин татар баласы буларак, минем өчен татар теленең үлүе бик актуаль. Хәзерге яшьләр, бик сирәк яшьләр татарча сөйләшә. Минемчә, татар телен яшәтергә кирәк, яшәртергә кирәк, һәм дә мәктәпләрдә дә, һәм гаиләдә дә сөйләшергә кирәк татарча. Фәхрине үтереп ташладылар романы тиздән рус телендә дә дөнья күрәчәк, ди автор. Диләрә ханым, Кадирның туган көнен тагын бер кат исегезгә төшерегез. Әлмәт районында милләтебезнең нәни йолдызчыкларын ачыкладылар. 47-нче балалар бакчасында татар малае татар кызы бәйгесенең муниципаль этабы узды. Татар малайы, татар кызы бәйгесенең Әлмәт районында гына да 20 елдан артык тарихы бар. Һәм әлбәттә инде аның төп максаты милли телебездә сөйләшә торган һәм милләтебезнең горурлыгы булырдай шәхесләрне бәләкәйдән үстерү. Шуңа күрә әлеге бәйгегә ел саен тәрбиячеләр генә түгел, әти-әниләр дә бик теләп әзерләнә. Менә шулай шәп итеп җырлап, шаттатып, ана телендә сөйләшеп үсә 47-нче бакчада тәрбияләнүче кыз малайлар. Әлеге бакча районыбызда милли телдә белем бирә торган 21 бакчаның берсе. Моннан тыш андый 17 бакча районның татар авылларында урнашкан. Һәр бакчада милли телне үстерү буенча төркемнәрнең эшчәнлеген исәпкә алсак, татар телебезнең киләчәге бөтенләй үк өметсез түгел әле. Иң әһәмиятлесе балаларның туган телне яратуларын һәм киләчәктә менә шушы өметле балаларыбызның, татар телле балаларыбызның мәктәпләргә барып, үзләренең укуларын туган телдә дәвам итүләрен без бик өметләнеп көтеп калабыз. Һәм шушы дәвамлы матур бәйрәмебез, бәйгеләребез ул безнең милләтебезгә, телебезгә инвестиция булыр иде дип уйлыйм. Миңа 6 яшь. Бүген татар малае бәйгесенә барышлый очраттым сине. Сәйдәш Мифтахов бәйгедә катнашучы 8 баланың берсе. Әлмәт театры артистлары булган Айрат һәм Сирина Мифтаховларның лаеклы дәвамчысы. Үзенә куелган бурычны төгәл итеп башкара. Тәрбияче апалары ярдәмендә башкарылган визит карточкасы да театралештергән тамаша булуы белән аерылып тора. Әнисе Сирина ханым сүзләренчә, барысы да бакчада өйрәткәннәр. Ә гаиләдә төп кагыйдә милләтне яратырга өйрәтү. Татар теле үссен өчен аның тәрбиясе татар мөхитендә тәрбияләнеп, бары тик татар теле дип җан атып, татар телем, милләтем, татар халкым дип менә күңелдә булырга тиештер дип аңлыйм инде мин. Әгәр дә менә монда булмаса, мин татар теле белән генә сөйләшәм дип, син татар телен, татар милләтен саклап калып булмыйдыр ул минемчә. Яшен хәзер Әлмәттә, Хәбиб бабайга кунакка гел кайтабыз әлбәттә. Бәйгедә катнашкан 4 егет һәм кызның һәрбере үтә җаваплылык белән әзерләнгәнлеге күренеп тора. Үзләре белән таныштыру биремендә барысы да бишлегә үтәде. Моннан тыш катнашучылар телне белү осталыгын күрсәтте, сәнгать өлкәсендәге сәләтләрен танытты. Нәтиҗәдә җиңүче исемен 47-нче бакчадан Сәйдәш Мифтахов һәм 39-нчы бакчадан Самира Кадырова яулады. Катнашучыларның һәрбере аерым номинациядә дә бүләкләнде. Рәдифә Нугманова, Раил Латипов, Яңалыклар вакытында Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть правкомы профсоюз әгъзаларының эштән тыш вакытын оештыруга аерым игътибар бирә. Замана белән бергә атлап Татнефть профсоюз 3-нче киберспорт турнирын уздырды. Быел ул Әлмәт муниципаль районының балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе белән берлектә креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәгенең яңартылган мәйданчыгында оештырылды. Толырак Ләйсән Галиева сөйләр.
3 ел элек профсоюз әгъзалары профсоюз комитетына киберспорт ярышлары оештыру тәкъдиме белән мөрәҗәгать иткәннән соң Татнефть профсоюз әлеге проектны тормышка ашырырга була. Истәвенә сораштыру нәтиҗәләре буенча мондый төрдәге ярышларның актуаль булуын күрсәтә. Быел ярышларның форматы тагын да киңәйде. Если до этого буквально... Әгәр дә моңа кадәр барлык уеннар онлайн форматта узган булса, хәзер без уеннарның финал өлешен офлайн форматта уздырырга кирәк дип карар иттек. Бу хезмәткәрләрне берләштерә, җиңү теләген уята. Шуңа да минем уйлавымча безнең профсоюз әгъзалары тагын да бердәмрәк һәм көчлерәк булалар. Еще сильнее. Турнир традицион рәвештә 4 уен буенча уза. Counter-Strike, танклар дөньясы, Dota 2, шахмат. Быел исә 5нче уенны да истәргә карар ителгән. FIFA 24 уенны турнирның популярлыгын тагын да арттырды. Быел ярышларга 700-дән артык катнашучы теркәлде. Уен зоналары киеренкелек һәм җиңү теләге белән тулып тора. Игътибар итсәгез, нинди дә булса уңышлы хәрәкәт ясауга ул шундук катнашучыларның йөзләрендә чагыла. Киберспортсменнарның стратегик фикерләү осталыклары да клавиатурага басу тавышларыннан аңлашыла кебек. Варки. Мы периодически собираемся с друзьями. В дружной компании играем. Благодарность правкому за то, что собирает, организует. Без шулай бергә уйнарга очрашабыз. Правкомга рәхмәт. Шулай безне җыеп чаралар үткәрүләре өчен. Иң мөһиме офлайн форматта, чөнки без телефон, гаджет чорында яшәгәч, мондый очрашулар бигрәк тә кирәк. И общение всегда на руку. Вышел? Хорош. Еще есть? Киеренке матч һәр уенда үз җиңүчеләрен ачыклады. Дал флеш. Надарки любит сверху играть. И Катя, осторожно. Побежденных здесь нет, здесь только все победители, потому что вы достигли самого главного. Вы заявились, вы собрали команду, и вы достойно дошли все до финала и уже сделали определенные усилия над собой и одержали самую главную победу. Победу над собой. Һәр уенда 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар билгеләнде. Араларында кызлар да бар. Шулай шахматистлар арасыннан Ознакойдан Оксана Михайлова 1-нче урынга ия булды. Dota уенында үзләрен Chill дип атаган команда отты. System Tanks командасы Мир танков уенының җиңүчесе булды. Counter-Strike уены җиңүчесе GMVP командасы. FIFA уенында Ильфат Харрасов җиңү яулады. Обладатель первого места, но настоящий профессионал. Такую красивую игру я давно не видел. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.